Бүген мин Бибини Сапада кунакта. Ул безнең Казан шәһәрендә яши, Дина Хәле. Бибини Сапа ятим, аның баласлары юк һәм ире дә үлгән. Үзе генә яши һәм үзенең үгет-нәсихәтләре белән таныштырыр бүген безне. Бибини Сапа, әссәламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Бибини Сапа, менә бүген без үзебезнең тыңлаучыларыбызга нинди үгет-нәсихәтләр бирергә мөмкинчелек табарбыз икән? Хәзер әйтәм, җайлап кына. Безнең дин буенча гына сөйләшәм. Аннары Коръәннең хәдисләре белән генә сөйләшәм. Минем үз сүзләрем түгел. Менә яшь семьяларга, әти-әнинең балаларына татулык, михрибанлык, шәфкатьлек булырга тиеш. Чөнки әти-әни балаларын үстерә, балаларны тату, матур булып, игелекле, изгелекле булып яшәргә, шул балалардан игелек күрергә, изгелек күрергә, аларга сәламәт гомерләр, тынычлыклар тели әти-әни дә. Әгәр дә балалар инде гаиләдә тату тормасалар, ике кыз туган, или ике ир малай була, ике ир малай өйләнгән була, ике ир малай өйләнгәннән икесе дә ике җирдән, ике төрле хатыннары икенче була. Чөнки ике малай бер туган, бер әти, бер әнинеке алар. Киленнәр шул ике ир туганга араларына кергә ярамый. Берсе жарлы буламы, берсе бай буламы, киленнәргә бик изгелекле буласылары килсә, ике туганның арасын бозарга ярамый. Ике туганның арасын боза икән, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин бу бәндәләрне яратмыйм ди, алар миннән җирак булды ди. Нәрсә? Аллаһ Тәгалә ярата, ике туганның арасын бозган кешегә җәһәннәм ди. Җәһәннәм кайчан икәнне әйтимме? Дөньялыкта күрә җәһәннәмне. Инде ахирәткә китәр алыннан ишуда жаман җәһәннәме күрә. Шуңа күрә ике ир малай икән, ике килен бер-берсе белән тату торсын, ике бер туган ирләренә араларына керсенсә, үзләре балаларыннан шул хәлне күрәләр. Чөнки бүгенге тормыш бик тиз уза, балалар үскәннәрен өмет итәләр, балалар михрибанлы, шәфкатьле булып үсәләр, үзләре нәрсә күрсәтә, шуны күрә башлыйсың. Чөнки бүгенге көн иртәгә ярамый, иртәге көн өчен кайгырга, бәхетле, сабырлы, тәүфиклы булырга кирәк. Ике кызны әйтәм, ике кыз туган, әтигә дә, әнигә дә бер ул балалар, һәммәсе дә ике кызның да берсе укыган була, берсе укымаган була, эшләре төрле эшләр була. Шул эшләрдә инде берсе байып китә, берсе байып алмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Җанлылыкны күрсәтәм ди, байның сынар өчен ди. Байны күрсәтәм, җарлыларны күреп сынар өчен ди. Чөнки бай мин эшлим, мин байым, мин булдырам ди. Юк ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Мин сезне ди булдырырлык иттем ди, байырлык иттем ди. Эшләргә көч бирдем ди, акыл бирдем ди, зиһен бирдем ди. Инде теге икенче апайыма, сеңлесемә жарлы була икән, аны күреп изгелек эшләр микән ди. Бүгенге тормыш иртәгә дә ярамый, чөнки тора байлыкта бетә, жарлыклыкта бетә, байлыгы жарлы байый башлый, байый кеше жарлылана башлый. Нәрсәгә Аллаһ Тәгалә әйтә, сынадым ди. Әгәр дә бай туганын, хәерче туганыңа булыша икән, сөенсен бирә алганына. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, мин туганымны сөендердем, сеңлемне, апайныма сөендердем. Әз генә булыштам да, нинди сөенечләр аңа. Шул булышканнар изгелек булып кайта. Әгәр дә изгелек булып кайта икән, үзенең карый гомеренә, алдагы гомеренә, олаю гомере бар, картаю гомере бар. Эшләгән вакытта әмма көчле дә, куәтле булдырам гына ди. Булдырганны Аллаһ Тәгалә ярдәм итсә генә булдырасың. Башың эшләмәсә булдырып булмый, кешең җитмәсә эшләп булмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, сиңа ди, мин ди жарлыга ярдәм итәр өчен ди, мин сиңа ди бөтен нәрсәне бирдем ди. Шуңа күрә аны игелеген күрергә, изгелеген күрергә язсын.
Biz inде az gina buluşabız iken birden. Tağı nerse kirek indi sana. Tağı kömme bire. Onu tuğanda etme, neyde etme, şarttan ettire. Şu birden degen sözler Allah'ın izgiligi de bite, kadir hürmeti de bite. Bir genge bir katı seyingen tuğanın birdim indi deyip kışkırgaçtın ümmetize jirege vurtup bulup kala. Şuna göre hemmesi nerse vakıtlışa, bütün nerse vakıtlışa, yaşavda vakıtlışa, baylıkta vakıtlışa, carlılıkta vakıtça. Uruşça ise bivrimanlik, hemmesi bivrimanlik. Ben şuna göre yaşlarga eti enine başıması için tuğanlar, bir ailede tuğanlar tatlı bulup yaşarga gerek. İki kızın kiyevi de ana seninle buluşasın, ana senin apayınla buluşasın ise bizning tuğanlar bilen tatlı bulğanla Allah Teala bizge buluşa deb anlatırga gerek kiyev kişilerge de. Allah'ını bilseler inşallah nerse diye Allah Teala aytadi. Men sizge dey bu Allah'ın nerse birdim dey. Bir-biringizge yardımışın dey. Nerse men bu dünyada halkını ko'paytib berdim dey. Bir-biringizge yardımışın dey. Yok, hazır nerse elbette hadislerde yazılı. Adamlar tuvar dey. Adamlarga qaraganda şeytanlar bigrekte ko'p bulur dey. Şol şeytan bilen kişi bu talır dey. Baylığını kuralmaz dey, zarlığını kuralmaz dey. Qanaat bulmaz dey. Şundan iyilik kurmaz, şundan izgilik kurmaz dey. Şeytan hazır bulgatır dey. Aranı bızır. Şeytan sihirini bilir. Şeytan yavuzlukını bilir. Şeytan naşarlıkını bilir. Şu adamlar dey. Şeytanın sözünü tınlap tuğandan bijerler, şeytanın sözü bilen selametlikleri biterdi, şeytanın sözünü tınlap izgilikleri biterdi. Bu dünyaya rahat, selamet yaşar için, baxtlı ömür iter için, bağlardan iyilik görür için, birbirin bilen tatlı tırga gerek, eti yani ulgen mallarga hayırdığa kılıp seyindirip tatlı yaşarga gerek, eti yaninin canını bir kaşanda ulmeyi. Ülseler de qarab turalar. Menin bağlarım tatlı yaşayım iken, bir-birsine buluşalar miken, bir-birsine halim bilerler miken deyip. İsen vakittayım da Allah'ın ciregine, Allah'ın ciregini bızmasqa gerek. Eti ani apay sengil, abi deyip yaşarga gerek. Birbirini kadirler, birbirini irkeler. Gelir bir zaman, bir şey bulsan birov kalasın, ona bulsan ikov kalasın. Sapsin bir özüngene kalasın. Doğanlar Ulu bitkeş, tuğanlar kiti bitkeş, qartaygaş, bik ukinesen, yok, qaytarıp bulmay, ukinesen. Yaşadım iken deyip, anlar qartaygaştın, baylıkta gerekmey, buluşup da bulmay, bir senede yerdemleri de gerekmey, çünkü indi yerdem bilen bilişette bulmuş qartaygaştın yerdem nersege, Allah Teala bilmesen caman çirler, kişi kuzuna qarab, pirmirip jatırga bilmesen, İzgiligim bilen şu dünyada izgilik jiyip, bu dünyanın cenneti bilen, rızığı devleti bilen kuvanıp yaşarga gerek. İsen vakitta indi şu izgiligin ahiretke de bara.